ап-ак карыны ярап бара нәни. Кулына тоткан агач көрәген йыгылада торып алга атлый эзләп көчле терәген. Әтисенә йомшак парлар сибә, үзе тизрәк оннан илдерә, карга бата, ярдәм сорап ятып, әтисен дә брас килдерә. Ир балалары булган әтиләрнең йөзенә күтәрелеп караганыгыз бармы? Булмаса, карагыз әле бер. Андыйларның шатлык куанышы, мактанышы йөзләренә үк чыккан була. Малайлы булу җырчы рәссам ише һөнәр ияләренә генә табигатьтән бирелә торган гайры бер сәләт кебегрәк тә кабул ителәле ул. Андыйларның фәкыйре дә үзен дөньяның бәхетлесе саный. Мин үзем дә шундыйлар арасына керәмдер әле. Өф итеп үстермәсәк тә, артыннан шактый гына дыл килеп йөгергә туры килде малайның. Әле бию, футбол түгәрәге дисеңме? Әле җыр музыка мәктәбен әйтәсеңме? Берсе дә калмады. Шөкер, югары белемле мал табибы иттек улыбызны. Авыз тутырып ит ашар дидек. Кешедән калышмаска тырышып, машинасын да алдык. Иләндерер алдыннан бер генә бүлмәле булса да, фатирында юнәттек. Дөрес, ул минем исемгә теркәлгән. Минем хосусый милек санала. Шулай да яшь гаиләгә яшәп торырга ярый. Матур тигез гомер генә итсеннәр. Балаларның шул өйгә күчкәненә 3нче көн инде менә. Мин дә шунда. Тамган таушалган краннарны киләп төзәтеп йөрим. Улым үз эше белән мәшгуль, компьютер алдында утыра. Килен кибеткә чыгып китте. Шунда кухня ягындагы кранны төзәткәндә гынах шымлыгына күрә бер чынаяк төшеп кителдегенә бит. Җитмәсә, кодалар бүләгедә икән әле. Зиңгелдәгән тавышка улым да чыкты. Әти, син кеше өенә килгәч бераз игътибарлырак бул инде. Беләсең бит, мин китек ярык чынаяктан шәй ичмим ди ул. Әллә ничек эсселе суыклы булып китте. Әле кайчан гына хосусыйлаштырып йөргән фатир шул арада кеше өенә әйләнгәндә куйган. Мөхерле кәгазеңне күрсәтеп дәлилләп кара. Дәшмәдем. Аңлаша башласаң, өйне ташлап чыгып китәрләр дә мәңге кайтмаслар дип курыктым. Менә без төзелеш кибетенә барабыз. Улым рольдә, мин янында. Универсиада алдыннан үзгәреп яшәреп киткән башкалабызны урам чат сайын Салават күперенә охшатып, күпертеп кабартып төзелгән юллардан бер менеп, бер төшеп дигәндәй күзәтеп бара. Рәхәт. Шушы рәхәтлекне, күңелдә туган шушы җылы хисләрне кем беләндер уртаклашасы килә, сөйләшәсе килә. Дөрестән дә малай шул инде ул. Атаңа ни кылсаң, алдыңа шул килер. Ата суккан җир утка янмас. Атасы барның бәхете бар. Бәлә өстенә бәләгә тарасаң, атаңны сагынырсың. Җәйләүгә тугай яхшы, киңәшкә атай яхшы. Ата булмаган ата кадерен белмәс. Төрдәше үзең ата булмыйча ата кадерен белмәссең. Атага ул булмасаң, хатынга кыл булырсың. Атадан алтау тусаң да, үз улың булмаса, ялгызсың. Атаның бер бызыклыгы балада 70 мәртәбә артык булыр ди. Атасы булан атмаганның баласы куян атмас. Атасын алдаган илендә алдар. Ата угылның үзеннән шәп булуын тели. Атың барда ил күр, атаң барда көн күр. Мөгезен сындырганны булан онытмас, атасын хурлаучыны углан онытмас. Тай ат булгач, аттына, ул ир булгач, ататына. Төп йорт төпчекнеке. Улым булгач, көрәгем иңнән, балтам билдән төште. Мәзәкчесе. Бер ярлы гына карт яланда таш чыгарып ятканда юлдан узып баручы бер күршесе әйткән. Сөенче Гайфулла абзый, хатының бәбиләде, улың бар дигән. Карт бик шатланып,
Улым бармы? Олай булса, көрәгем иңнән, болтам билдән төште дип, кулдан коралларны ташлап өенә кайтып киткән имеш. Элекке вакытта угыл тудыру атага зур таяныч саналудан алып әйтелгән. Булачак ярдәмгә ышанып, эшне булганга санап, алдан ук корал ташлауга мисал ителә. Улы урманга барса, атасы урамга сыймый. Ягъни, баланың эшенә атаның куануы. Islerimde etkey arıp dalıp sinin urmanlardan kaytıp kirgenin Kuyan küşten eşi üleşkende bizge balkıp gite idi yüzlerin Kuyan küşten eşi Urman kuşten eşi unutulmayı temin bugünde Kuyan kuşten eşi kebek güneyken Gümürlerde bizinin bu jirde Ey demlide idik kuyan kuşten eşi Yazdırırlık idi kuşumdan Hazır bilemin idi etkeyiminin ana Küngül jalası da kuşulgan Kuyan kuşten eşi, urman kuşten eşi Unutulmayı temin bugünde Kuyan kuşten eşi kebek güneyken Gümürlerde bizinin bu jirde Tılsımlarga eğer iye bulsam etkey Yırak ütkenlerge gitip bir Yaşlığını senin alıp kaytır idin Kuyan kuşten eşitip min Kuyan kuşten eşit Urman kuşten eşi Unutulmayı temin bugünde Kuyan kuşten eşi kebek güneyken Gümürlerde bizinin bu jirde Kuyan kuşten eşi Urman kuşten eşi Unutulmayı temin bugünde Kuyan kuşten eşi kebek güneyken Gümürlerde bizinin bu jirde Kuyan kuşten eşi kebek güneyken Gümürlerde bizinin bu jirde
Аяклары һаман парк ягына тарталардыр аны. Җиңә алмыйдыр шул ул аларны. Үзләреннән үзләре роботлар кебек шул якка атлап кына китәләрдер. Ир рәт-рәт кыргый алмагачлар тезелгән аллея буйлап үтте. Әле алдына, әле артына борылып, карый-карый тимер эскәмиягә килеп утырды. Туган җиргә бәреп сикертә-сикертә бер малай якынлашканны күреп, ул йылан чыккандай торып басты. Малай артыннан озак итеп төбәлеп карап калды. Ир эскәмия тирәле әйләнеп чыкты да янә утырды. Шигәләрен куллары белән кысып, башын аска иеп, җиргә текәлде. Читтән күзәткән кешегә аны нидер газаплый, һәм ул газапны хисләр аңа әллә нинди серле кыенлык китерәләрдер кебек тоелды. Ул аяк тавышлары ишеткән саен сискәнеп китә. Тынгысызланып әле уңга, әле сулга борыла, ир кемнедер көтә иде. Беренче күрүендә Айсылу аңа бик гаҗәпләнеп карап торды. Ул чакта әле яз иде. Хәзер хатын аны җәй буена күзәтә инде. Дөресрәге, аның эш урыны шушы кыргый алмагачлар үсеп утырган аллея янында гына. Сәгать 12-не суккач та ул урамга чыгып китү җаен карый. Шактый арыла чөнки. Эшен никадәр генә ирекле булмасын, ул барыбер сине дүр стена арасыннан ары җибәрми, шәһәр фатирында гомер итеп яткан песи баласы кебек тәрәзәгә дә сирәк кенә күз төшереп алгалыйсың. Урамның исе һавасы да бүтән. Кыргый алмагачлар ап-ак чәчәкләрен кыйып утырганда, яшәү бөтенләй башкача була. Серле яздан нидер көткән җанны тәмам хушландыра. Борыннар үзеннән-үзе киерелеп сулый, сулаган саен көннәрнең яктысы күзләргә ныграк төшә кебек хәтта. Җәй көне дә бирелеп сокланмаслык түгел шул бу аллея. Якында гына бер ягында бийек шәһәр йортлары, алар яныннан зур юл үтсә дә, машиналар ташкыны кайбер нечкә хисләрне күңелдән эләктереп алып китәр өчен ыжгырып гүләп торса да, кыргый алмагачлар һәммә җайсызлыкларны басарга тырышып, тын гына җилдә тибрәлеп куялар. Айсылуга төшке ял вакытында шунысы да җитеп тора иде. Ул күптәннән инде ярты сәгатьлек микән таныш булмаган иргә күз төшергәләп, каршы яктагы эскәмиядә утыра. Хәергел шулай утыра ул. Тик ирнең аңа бер генә мәртәбәдә күңел күзе белән караганы юк әле. Берәрсе сиңа каршы берәр кеше бар идеме анда дип сораса, ул мөгаен җавап та бирә алмас иде. Хатынның моңа һич тә ачуы килми. Чөнки ирнең көтәр кешесе бар. Ул аны ярата. Аның өчен җанын бирергә дә әсер кебек тоела. Алай гына да түгел, аның яратуын бөтен кешелек дөньясына күрсәтәсе, шушы мәхәббәткә лаек җан иясе белән горурланасы килә сыман. Хатын сизеп тора. Ирне кыргый алмагачлар гына аңлый шул. Алар гына хәленә кергәндәй, әле салмак тибрәлеп, әле бердәм шыбырдашып куялар. Язмышы рәхимсезлек күрсәткәндер, җанының иң нечкә кылларына үткен пычак тидереп алгандыр мөгаен дип уйлады хатын иргә төбәлеп. Хәер, бәлки, алай да түгелдер әле. Ир һаман да башын әле уңга, әле сулга боргалап утыра бирә. Ул шулай озаклап үткән вакыт белән көрәшеп, сәгатенә күз төшергәләп ала-ала Газизен көтә. Айсылу исә яңа роман укыгандай һәммәсен алдан гоманларга тырыша. Аның бәхетсез язмышын җан әрнүләре аша тоемлый. Эштән генә аерылышканда хатын-кызлар ни сәбәпледер усалрак булалар шул. Ирләрнең үзләренә генә калдырсаң, бу эшне мәңге дә башкарып чыга алмаслар иде инде дип уйлый. Хатын-кыз бит ул балаларын ятим итүдән дә тайшынмый. Хәер, кем белә? Бәлки, алай да түгелдер әле. Хәзер хатын аның кемне көткәнен белә инде. Әнә, аллеяның буеннан буена төрле төсләрдә балкып, рәшәдәй дулкынланып торган халык арасыннан улана танып та алды. Чөнки ир инде басып, юк, баскан урында биеп тора иде.
Малай аллея юлыннан кырылап кына җилдереп килде дә, иргә елмаюлы караш ташлап ара китеп барды. «Улым, ничек? Сәбитең йөрергә җайлымы? Чаклысын сайлаганмынмы?» диде иркенәт, куанычыннан тулышып. Малай артына борылып башын селкеде. «Әйбәт дисең алайса. Башка төрлесе дә бар иде. Минем үземә күбрәк менә монысы ошый төште». Малай инде шактый ераклашкан булса да, ир үз-үзенә сөйләнеп тора бирде. «Син дә яраткач, бик әйбәт улым. Бик әйбәт». Айсылу кичә төшке аш вакытында урамга чыкмый калган иде шул. Мөгаен иң зур вакыйганы күздән ычкындыргандыр. Ул моңа бераз пошынып та куйды. Малай әлегәчә сабыйлар йөри торган кечкенә велосипедта йөрде. Кайчакта педальләрне әйләндергәндә аның тезләре борынына тиеп китәр кебек тоела иде. Иптәшләре көләләрдер инде бу малайдан дип борчылган чаклары да булды. Тик малай аллеяга бер кайчанда дуслары белән килмәде. Ул, күрәсең, җан ярасын бер үзенең йөрәгенә салып куйган һәм аны кешеләргә күрсәтмәслек итеп кашырган иде. Ә бүген ул әнә рам астыннан сыңар аягын тыгып, очыртып әйләндерә аны. Яңа велосипедында кош кебек оча иде үзе. Малай янә борылып, аллея юлы буйлап килә башлады. Ираңа каршы ук чыгып басты, күңелсез тавыш белән: «Улым, туктале, сөйләшик әле бер», дип эндәште. Ир гомер үтүк йөзе күрмәгән, шактый таушалган джинсы чалбарының бот тирәләрен кагып сыпырып алды. «Улым». Малай гүя аны ишетмәде дә. Ул янә бер кат елмаеп, кайрылып карады да, тизлеген арттырып, ирне урый төшеп китеп тә барды. Малайның әтисе янына тукталырга батырчылык итмәүнең сәбәбе шул. Аның нәни күңеленнән җиһандагы яктылыкны гына күрергә теләгән күзләренә кемнәндер өркү бәреп чыккан. Гүя әтисенә улы булып курку карап тора иде. Курку белән мәхәббәт бергә сыешмый диләр шул. Айсылуның йөрәге урыныннан купты. Ул кан басымы күтәрелүен сизеп торды, ике яклап шигәләре кысты. Әтисе балага велосипед алып биргән. Инде сөенечен уртаклашырга килгән түгелме? Ә бала? Атага нәфрәтне бары тик хатын-кыз гына тәрбияли ала. Ник эшли ул моны? Бөтен дөньяга тараласын белеп кыла микән ул бу гамәлен, әллә бөтенләй аңламыйчамы? Әнә шунда эшкә бер уй хатынны өнсез итте. Ул кайчандыр бер-берсен сөйгән ике затның мәхәббәт җимеше икегә бүленүен аңлады. Балага әлбәттә әти дә кирәктер. Шулай булмаса, бу аллеяга килеп тә тормас иде. Бәлки әле әнисенә бу хакта бөтенләй сиздермидедер. Алдашадыр да. Дөньяда ятимлек арта, ятимлек белән бергә һаман нәфрәт арта. Шуңа ул суқыр күзгә дә күп күренә дип уйлады хатын. Хәер, бәлки алай да түгелдер әле. Малай ул арада тагын бер кат урап әтисе янына якынлашты. «Улым, туктале, улым». Малай туктамады. Бу юлысы инде ул борылып карауны да кирәк дип тапмады кебек. Йөзендәге елмаю да кырып алганда юкка чыккан иде. Ир курылып эскәмиягә барып утырды да, башын аска иеп учларына салды. Ул чынында читтән караган кешегә шәүлә кебек кенә күренә иде. Нәфрәт менән эшләтә кешеләрне дип уйлады хатын. Ул бер тапкырда моңарчы күңеленә килмәгән язмыш фаҗигасын иҗат итә башлады. Дөресрәге, ир һәм малайның күзләренә карап укыды аларны. Бу кешенең элеккеге хатыны мөгаен япа-ялгыз яшәп ятадыр. Мөгаен ул мәхәббәтен очратырга теләп ярдан ярга бергәләнгәндер дә, хыялына барып җитә алмагандыр. Шуңа хәзер ялгызлыгына нәфрәтләнәдер. Очраткан булса, мәхәббәт барыбер дә нәфрәтне җиңәр иде бер. Чөнки ни дисәң дә, мәхәббәт нәфрәттән көчлерәк бит. Ә ул табылмаган мәхәббәткә ышанып, тормышын ватып ташлагандыр да, хәзер үкенеп, үзен үзе дә күрә алмыйча гомер сөрәдер.
Малай менә шуны тыйымлап тора һәм өйдәге һаваны нәни күңеленә сеңдерә барадыр. Бәлки әле әтисен улы да һаман гаепләп кенә яшидер. Чөнки кешеләр нәфрәтне ничек кенә яшерергә тырышмасыннар, ул барыбер ярларыннан ташып чыккан елга кебек бер җәелеп ала. Һәм шул мәлдә елга үзенә бәйләнгән нәни чишмәләрне кузгаткандай ду кубарып, бала күңеленә күчеп тә кала. Айсылу уйларыннан бүленде. Улым, тукта инде, улым, кил әле яныма. Малай бу юлы әтисе янына җиткәнче борылды. Ираның артыннан җиңел гәүдәсен атындырып, кызу-кызу атлап китте. Аның хәсрәттән кокланган ябык беләкләре кояш яктысында үтә күренгәндәй шыр сөяк булып чалымлана. Әйтерсең лә, мәктәпнең биология кабинетындагы скелетны аллеяга чыгарып җибәргәннәр иде. Бөтен кеше дә баласының ятимлеген җиңел кичермидер шул. Уңып, төсен югалткан үтә күренмәле күлмәге дә аның өшегән тәнен кояш нурларыннан каплый алмый. Хәер, аның үзенең дә моңа әллә ни исе китмидер кебек. Хатын күреп тора. Ул җәй буе һаман бүрек күлмәк чалбардан килә шул. Киемен күр, хәлен күр дисәләр дә, өс башы чиста ич. Килмәгән кием тузмый ди. Бәлки ул күлмәк чалбар аласы соңгы акчасын улына велосипедка тоткандыр. Һич шиксез шулайдыр. Балам кешедән ким булып йөрмәсен дигәндер. Ятимлеген сиздермәскә тырышкандыр үзенчә. Хатын сәгатенә карап куйды. Төшке аш вакыты чыкмаган, әле тагын 10 минутлап иркенләеп күзәтергә була иде. Ул арада аллеяга туй тантанасы килеп керде. Яшь парлар язылышу сарайыннан чыгып җәяүләп кыргый алмагачлар арасыннан үттеләр. Аларның киң яшел ябылдашлары күккә карап торган, яфракларында кояш нурлары уйнаган ягына басып, кат-кат фоторәсемгә төштеләр. Бәхетле елмаюлар, шат көлешү авазлары эчендә ак өрфия күлмәкле кәләш белән үз-үзенә ышанган горур кияү, дөньяда мәхәббәт кенә яшәвен исбат итеп, бер-берсенә сыйнышып атладылар. Карашлары ерак-еракларга төбәлгән, кычакларында ап-ак гөлләр бәйләме иде. Ничек матур башлана бу тормыш дип кызганып, сокланып калды хатын алар артыннан. Тик каршы як эскәмиядә утырган ир туй тантанасына башын күтәреп тә карамады. Улы өчен дә бу матур күренешнең һич әһәмияте юк иде. Я Ходаем, дип уйлады Айсылу. Кешенең эчке дөньясына тыкшыну шулай да гынах микән соң? Юк. Ул аларны читтән генә күзәтеп утыра лабаса. Гыйбрәт өчен генә. Кеше халкын күзәт, үзенекен төзәт диләр бит. Белми әйтмиләрдер. Хатын яна шушы бер-берсенә газиз ике зат дөньясында яши башлавын сизми дә калды. Әлбәттә, ир өйләнгәндер. Хатыны үзенең ялгызлыгына бер нәфрәтләнсә, иренең өйләнүенә икенче нәфрәтләнәдер. Шул кадәрле томандай куя, һич таралмас нәфрәт илендә балага нишләмәк кирәк? Аның нәни генә башына бу хәтле вакыйгалар ничек сыя алсын соң? Шуңа әнкәсе ни кушса, шуны башкарып йөридер инде ул бахыр. Хатын ни гомер яшәп, үзе дә җир йөзенә явызлыкның ничек яралуын аңламаган булган икән. Кешеләр моны үзләре дә сизмәстән үрчетеп җибәрәләр икән бит. Шушындый күңелсез уйларыннан кинәт аның нишкәдән-нишкә күңеле тетрәнү кичерде. Бәлки, алай да түгелдер әле. Монысын күңелендәге икенче тавыш әйтте. Малай китте. Ирнең гәүдәсе корышып бөрешеп калды. Кешеләрне аралый атлады да атлады. Ул инде аннан шактый ераклашкан иде. Ул инде зур юлга якынлашып килә. Ир адымын кызулатты һәм улына кул булгап: "Юлаша яхшы карап чык, улым", дип кычкырды һәм күз яшьләрен кешегә күрсәтмәс өчен аллеяга яны белән борылып басты. Инде төшке аш вакыты да тәмамланган икән. Айсылу әкрен генә урыныннан кузгалды.
Аның бу бәхетсез тормышка кушылып ниләрдер үзгәртәсе килеп китте. Тик ир аңа бер генә мәртәбәдә күз төбәп карамады шул. Ул да малайның әллә кайда ерак-еракта тәгәрәп барган шәүләсенә текәлде. Бәлки каршыдагы йортның 18нче катыннан аңа сөеп әнисе дә карап торадыр. Һәм сискәнеп куйды. Әйтерсең лә җир өстеннән нәфрәт тәгәрәп бара. Юк, әнисе янына кайтып бара. Гүя ул үзенә явызлыкка әверелер өчен көч җыеп бара иде. Бәлки, алай да түгелдер әле, дип эндәште икенче бер тавыш. Бәлки, алай ук түгелдер әле, дип кабатлады хатын шыпырт кына. Әткәй назы сабый чактагына насыйп булган татып калырга бәхет теләп гомер бүләк иткәч ник йөрәккә яра салырга тик кунакка киләм яннарга һәр нәмәсен әткәй йөрәген язмышларның безнең үзгәртүен мөмкин түгелдер шул күрәсен тик кунакка киләм яннарга һәр нәмәсен әткәй йөрәген язмышларның безнең үзгәртүен мөмкин түгелдер шул күрәсен Өрөп сүндергән шул Үрләп яныган гаилә ушагы Бен кайгыга салып барчабызны Ул җиткән ятлар кышага Тик кунакка киләм яннарга һәр нәмәсен әткәй йөрәген язмышымнан аңлар яңа парлар сабыйларга әти йөрәген Кыйын миңа синсез бу дөньяда Һәм таба алмыйм ятим җаныма Сагышлардан өзгәләнгән күңел Ашкына гел синең яныңа Тик киләм яннарга һәр нәмәсен әткәй йөрәген язмышларның безне үзгәртүен мөмкин түгелдер шул
göresin. Yazmışından anlar yana barlar, sabıylarga ettin yüreği. Yazmışlarının bizinin özgerdiği mümkün tügeldir şu göresin. Mümkün tügeldir şu göresin. Қытайда әтиләр үз балаларына көн сайын уртача 55 минут, АКШта 42, а Россияда 6 минут вакытларын багышлый. Әти кеше үз гомерендә өй салырга, агач утыртырга һәм малай үстерергә тиеш, шулаймы? Ә ул малай соңыннан үзе дә шушы эшләрне башкарырлык булып үссен өчен, аңа кибеткә кергәч чуп-чуп тоттыру, велосипед алып бирү, кинога барырга акча сузугына җитми. Тагын нәрсәдер кирәк. Менә шуны аңлаган иратлар берничә ел элек республикада әтиләр берлеге оештыра. Бүген исә мондый берлекләр һәр районда диярлек бар. Ишит балалар юк, минем баламның тирәюне генә бар. Түбән Камада әтиләр менә шушы шигар белән яши. Бу шәһәрдә 2002 елда ук Татарстанда иң беренчеләрдән булып әтиләр ассоциациясе төзелә. 14 ел эчендә ассоциациягә 1000-гә якын әти берләшә. Алар төрле бәйрәм һәм бәйгеләр оештыра, хәйрия акцияларында катнаша, балаларны ирләр һөнәренә өйрәтә. Җәмгыятьтә әтисезлек дигән күренеш бар. Әлеге сүз колакны йыртса да, бу хакыйкать ди әтиләр ассоциациясе җитәкчесе Андрей Бликин. Кайбер гаиләләрдә әти бөтенләй юк. Икенчеләрдә ул бар, ләкин бала тәрбияләүдә катнашмый, я булдыксыз, я командировкалардан кайтып керми. Ә бит бала үскәндә әти сүзе, аның тәрбиясе бик кирәк. Бигрәк тә бу малай үстерүчеләргә кагыла. Мондый хәл белән килешергә теләмәгән әтиләр үз тирәләренә балаларын гына түгел, аларның дусларын да җыя. Алар бергәләп табигатькә чыга, көймәдә yüзә, спорт бәйгеләрендә көч сынаша. Мондый чаралар бер-берең өчен җаваплылык, дуслык хисләрен ныгыта дип саный әтиләр. Шул рәвешле ике буын вәкилләре бер-берсен сүзсез дә аңлый башлый. Районның Шеремет авылы мәктәбендә мәсәлән, укучы балалар мәктәп ишек алдында кечкенә генә без мәйданчыгы булдырырга хыяллана. Әтиләр исә аларга чып-чын шугалак ясап бирә. Хәзер инде кыш көне үзләре дә рәхәтләнеп балалар белән бергә тимер аякта шуалар, хоккей уйныйлар икән. Әтиләрнең шәхси үрнәген күреп үскән балалар кыек юлдан ерак йөри. Начар гадәтләргә бирешми, чын ир-ат булырга өйрәнә ди Андрей Бликин. Дусты һәм аның әтисе белән машина килегән Булат Шакиров икенче көнне мәктәпкә килгәч, укытучы апасына бу хакта сөйләп туя алмый. Апа, мин хәзер домкратның нәрсә икәнен беләм. Аны машина астына куя да алам әле дип мактана ул. Мамадышта малайлар домкрат ярдәмендә күтәрергә генә түгел, ширеп борырга, машинаның тәгәрмәчен алыштырырга, балык тотарга, йорт хайваннарын тәрбияләргә дә өйрәнә. Әлбәттә, әтиләр ярдәмендә. Узган елның сентябрендә Мамадыш шәһәренең 3нче мәктәбе әтиләре башына бик кызыклы фикер килә. Алар әтисез үскән малайларны үзләре белән ала башлыйлар.
Кемдер малайлар өчен янгын сөндерүчесенә экскурсия оештыра. Икенче берәү булачак машина йөртүчеләрне автосервиска алып бара. Өченче әти йорт куяннары үрчетә һәм малайларга да моның серләрен өйрәтә. Ә бер ялда барысы җыелып балыкка китәләр. Әнә шулай үз балаларыннан тыш әтисез үсүче 38 малайны да бу әле бер мәктәптән генә ияртеп йөри алар. Кем өчендер бу юк эш булып күренергә дә мөмкин. Ләкин иманым камил, бу бик кирәкле хезмәт ди әлеге мәктәп укытучысы Роза Әхмәтова. Мондай эшне көн сайын башкарып булмый. Бәлки нәтиҗәсе дә тиз генә күренмәс. Тик шунысы бар. Малай кеше өчен машинага утырып, руль тотып карау зур вакыйга. Шушы мизгелдә ул үзен чын егет итеп тоя. Әти кеше малайга, хәтта ул үзенеке булмаса да, шушы хисләрне кичерергә мөмкинлек бирә икән. Бу бәхет түгелмени? Минемчә, идеаль әти ул үз балаларына үрнәк була белгән ир-ат. Андый кеше әйләнә тирәдәгеләрне хөрмәт итә, гаиләсен ярата һәм аның һәр әгъзасы турында кайгырта. Моннан тыш, аның сәламәт яшәү рәвеше алып баруы, үз эшенең остасы булуы, күп вакытын балалар белән уздыруы да мөһим. Мин нәкъ менә шундый әти дип мактана алырлык иратлар ни кызганыч күп түгел шул. Юрий Соленов күп балалы әти. 5 бала һәм 3 онук тәрбияли. 2014 елда ел әтисе ил күләм премиясе лауреаты булган кешедә. Моннан тыш, ул Чаллыдагы әтиләр берлеген җитәкли. Юрий Владимирович фикеренчә, һәр яхшы эшне үзеңнән башларга кирәк. Кем өчендер бала авыр йөк. Ә мин аларны зур байлык дип кабул итәм ди ул. Ни өчендер бездә 3 балалы гаилә күп балалы булып санала. Бер өйдә 3 сабый үсү гадәти хәл булырга тиеш бит. Шулай балаларны яратучы, тынгысы җитәкче башка әтиләргә дә телевизор каршында гына утырырга ирек бирми. Бу җәһәттән Чаллы әтиләре иң активларыдыр әле. Ниләр генә уйлап тапмаганнар. Инде 10 елга якын әтиләр парады уздыралар. Бу шоу программада әти кеше үзенең гаиләсе белән катнаша. Ел сайын бер бик тә үзенчәлекле әти табарга тырышалар. 2 бала тәрбияләп үстерүче аяксыз ялгыз ата әнә шундыйлардан. Сәхнәгә чыккач, халык аны берничә минут дәвамында аяк үрә басып алкышлады ди Юрий Соленов. Чаллы әтиләрнең ел сайын уздырыла торган чаралары арасында әтиләр маршы дигәне дә бар. Монысы иң шәп әтиләрдән бала белән вакытны ничек файдалы һәм кызыклы итеп уздырырга мөмкин булуы турында мастер-класс. Моннан тыш автошәһәрдәге әтиләр берлеге төрле бәйгеләр, җаваплы әти-әни дип аталучы интернет-конференциялар оештыра. Ялгыз әтиләргә ярдәм итә. Бу шәһәрдә әтиләр оешмасының төп үзенчәлеге шул. Алар үз эшләренә дәүләт органнары, иҗтимагый оешмалар, спорт ассоциацияләре, яшьләр үзәкләре, шәхси клиникаларны да җәлеп итә. Гүя монда һәр оешма, һәр бина, һәр чара әтиләрнең абруен күтәрү, аларны балаларына, гаиләләренә якынайту өчен яши. Үз тәҗрибәбезне башкалар белән дә уртаклашасыбыз килә. Гаиләләрне ныгытырдай законнар уйлап табарга кирәк. Алга таба бу юнәлештә дә эшләргә ниятлибез ди Юрий Соленов. Şağında balaşaqqa qaytqan bulaman dayanır dayetirak qaldı jilikəm var
şak sizemen Öteken yıllar etti Kılgan yokşılığın Koytarasın singa bilemen Oynar yüreğinden Çıkan kuşılısı Küpeler için yaşa aşkışı Oğlu canlı tabip Kişilikli kişi Uyatuşu ümit şatıkısın Dayanır daydırak Kaltıcılıken varın Durmuşunda her şak sizemen Öteken yıllar etti Kılgan yakşılığın Koytarasın singa bilemen Zirek aksakalının akıl iyelerin alıştıra senin kineşler bastırganın için bizini büyük yolga eytem eti bugün rahmetler dayanır daydırak Kaltıcılıken varın Durmuşumda her şak sizemen Öteken yıllar etti Kılgan yakşılığın Koytarasın singa bilemen Koytarasın singa bilemen 6 gün аш булсаң да, ата гадәтен ташлама. Асылсыз атка менсә, атасын танымас. Асылсыз, ягъни монда үзенең чыгышын, нәсел-нәсәбен танымаган һәм акча яки дәрәҗә өчен атасын, илен, халкын сата торган сатлык кеше мәгънәсендә. Ата-баба белән мактанылмас. Ягъни фамилияң даны белән мактанма. Үзең нәрсәгә сәләтле икәнеңне һәм затлылык күрсәт. Ата баласы аз рәхәткә, күп хәсрәткә чыдар. Ата баласы 6 кешегә ястык булыр. Ягъни күңеле киң һәм кешеләрне яклаучы, химмәтле кеше булыр дигәне. Ата баласы бер туган. Бу мәкалләрдә очраган ата баласы сүзе яхшы атадан туган, атасына охшаган, аңа дан китергән бала һәм шулай ук егетлек сыйфатын аталардан үзенә мирас итеп алган ир-угыл дигән мәгънәләрдә әйтелә. Ата баласы хатасын үзе юар. Ата баласы хур булмас. Атадан бала туар, атасының юлын куар. Атадан тумый ул булмас, анадан тумый кыз булмас. Ягъни атадан ту, анадан ту, лайыклы ата-анага торырлык, лайыклы ул кыз булып туып үсү. Атаң данын онытма, дан яшәүдән курыкма. Атаң утынчы булса, кулыңда балта булсын. Атасы кырдашның баласы кырдаш. Ата улы аталыкның сүзен әйтер, асылсыз юлдаш булса, кире кайтыр. Ягъни аталык элек халык яки кала бикләре каршында яшьләргә үгет насихат бирергә хакы булган, ата урынында тотылган айрым хөрмәтле аксакал дәүләт киңәшчесе. Ата юлы балага такыр. Ягъни
Ата-баба йоласын танып белү, ата һөнәрен һәм тәҗрибәсен үзләштерү, ата сәләтен үзенә мирас итеп алу һәм үстерү тормышта баланы бик күп мәшәкатьтән коткара, яшәүгә әзер җирлек, шарт һәм мөмкинлекләр тудыра дигәнне әйтелгән. 7 атасын белмәгән мөртәт. Ягъни 7 атага хәтле нәсел җептәреңне саный белү, үзеңнең нәсел бабаң кемнән килә икәнен сорашып белү тиешлек турында. Ияр аркасы угылга калыр. Ягъни ияр аркасы ата юлы, ата гадәте дигәннән киная. Кем улысың дигәннәр, әти улымын дигән. Атасының исемен белмәсә дә, бала үзен ата баласы итеп санарга тырыша дигәне. Ата баласы булу, ата юлын юл итүгә мисалдаш мәкальләр. Карга баласы карга булыйм дир, шыңкар баласы шыңкар булыйм дир. Бүре баласын тотарга өйрәтсә, сарык баласын качарга өйрәтә. Кылынның яхшысы атка иярер. Ат аяк эзен тай таптый. Ата һөнәре балага мирас. Баланың киләчәгенә зур өмет белән карау тиешлеккә мисалдаш мәкальләр. Куян да баласын куш колак пәһлеван дип йөртәдер ди. Күгәрчен баласы күрексез булса да, үскәч күгәрчен була. Куй кузыдан үсә. Кырчаңгы биядән юрга туар. Ябага тайны хурлама, язга чыккач ат булыр. Тай ни хәтле тәртәгә дошман булса да, ат булгач үзе керә. Ир ат диеп кемдер атаган бит, аттай булган өчен ир-атны. Җирен, суын, илен яклаган ул борынгылар сүзе бик хаклы. Ир ат тире белән иген үскән мәгърур йортлар ирләр кулыннан, үлән үсмә җирдә шәһәр калкып машиналар чаба юлыннан. Ир ат диеп кемдер атаган бит, ат язмышы булган ирләрдә ил терәге булып яуга киткән җилләр җитә алмас җирләргә. Ир иңенә таяна хатын-кыз. Ир-ат белән генә ул горур, әти куйнында үскән бала, мин әтиле диеп төс торыр.
өчен, сабыр һәм мәрхәмәтле булганың өчен. Чын күңелдән рәхмәт укый. Синең Казан, килеп Балаларыгызны тәрбияләргә иң кечкенә чакларыннан башлагыз. Аларның күңелләренә күркәм холык-орлыклары чәчегез. Адәмчелекне вә изгелек ничек булганын белдерегез. Урынына карап бераз йомшаклык вә вакытына карап бераз катылык та күрсәтегез. Ләкин куркып түгел, бәлки киңәш чишмәсе икәнен аңлап, сүзләрегез белән гамәл кылачак кадәр үзегезне олы итеп тота белегез. Балаларыгызның үзләрен вә алар күз алдында башкаларны да сүкмәгез. Әгәр дә бер кешегә яман сүз әйткәннәрен ишетер булсагыз, әлбәттә тыйгыз, сүгәргә иренмәсеннәр. Балагыз күз алдында үзегезне хөрмәтле тотыгыз. Алар сездән үзләрен тотарга өйрәнсеннәр вә бу күләгәдә гаилә эчендә бердәмлек вә мәхәббәт нык булыр. Аларга һич ялган сөйләмәгез вә аларга яман дуга кылмагыз. Бу нәрсәләр исә аларга ялган сөйләргә өйрәтер вә атаның хөрмәтен киметер. Хатыннарыгыз тәрбияләргә керешкәндә балаларның араларына кермәгез. Сез тәрбияләгәндә хатыннарыгыз да арага кермәсен. Бу нәрсә тәрбия түгел, тәрбиясезлектер. Чөнки бу хәлне күреп, бала үзен кыерсытылган итеп санар вә иркәлеккә өйрәнеп, һич бер тәрбия алмыйча, ата белән ана арасында бер-берсеннән качып вә шикаят итеп йөрер. Бу дөньяда адамнарның кыйммәтләре фақат үз тырышлыклары белән булганлыгын, һәркем үз эшен үзе күрергә бурычлы икәнлеген балагызга аңлатыгыз. Кешегә таянырга вә фақат бәхет вә хәер дугаларга ышанып торырга өйрәнмәсеннәр. Иман вә дин хөкемнәрен, фарыз вә хәрәмнәрне белдерегез вә гамәлләрен кылырга гадәтләндерегез. Дин тәрбиясен яшьлегеннән алган бала олгыйгач та шәт югалмас. Балаларыгызга файдалы максатларны хасил итү турысында ярдәм итегез вә мөмкин булганда бу юлда акча кызганмагыз. Аларны кеше ишекләренә йөрергә вә яки хәерсез эшләр эшләргә мәҗбүр итмәгез. Балаларыгыз өчен мал җыеп та тәрбияләрен ташламагыз. Бәлки малны аларның тәрбияләре юлына сарыф итегез. Бетми торган мирас гүзәл тәрбия икәнен белегез. Дөрес тәрбия булмавы соңында балалар өчен дөнья тулы алтын калса да файдасы юктыр. Бәлки тәрбиясезлекләре бер бәхетсезлектер вә аның өстенә калган алтыннары икенче бәхетсезлек булыр. Балаларыгызны мәдрәсәгә җибәреп тә алар хәленнән хәбәрсез тормагыз. Бәлки һаман хәлләрен күзәтегез, һәрбер хәлләрен күз уңында тотыгыз. Хәтта китап вә язу әсбапларына кадәр нәрсәләрне барганча аңлап вә белеп торыгыз. Гаделлек вә инсаф өйрәтү өчен хаҗәтләрен үтәгәндә вә кирәкләрен булдырганда барысын бер тигез күрегез. Бүләк биргәндә барчасына тигез бирегез. Берсенә яшереп бер нәрсә биреп тә сак бул, туганнарыңа белдермә дигән кебек нәрсәләрдән сакланыгыз. Чөнки булай итү аларга җәбер, зулым, алдау, хыянат кебек нәрсәләрне өйрәтер. Саранлык вә үз-үзеңне сөю кебек бозыклык урлыкларын күңелләренә чәчәр. Кешеләре җитешерлек булганда, балаларыгызга үз эшләрегезне һәм һөнәрләрегезне өйрәтегез. Фикерләрегез белән әшнә итегез. Дөнья көтү өчен аларның күзләрен ачыгыз. Тормыш кагыйдәләрен аңлатыгыз. Хезмәтчеләрегез белән түгел, үзегез белән бергә йөртегез. Ашау-эчү вакытларында күз уңыгызда булдырыгыз. Зиһеннәрен ачарлык нәрсәләр сөйләгез.
Ничек булса да гакылларын нурландырыгыз, кәсеп вә һөнәрләр белән әшнә дус итегез. Вакыты җиткәндә изге гаилә әгъзалары белән таныштырыгыз. Балаларыгызны кеше дип санап, аларның адәм булуларын теләсәгез, аналары белән гүзәл вә шәригать әдәбе белән мөгамәлә итегез. Бала мәхәббәте ата белән ана арасында уртак икәнен балаларыгызга гамәлләрегез белән белдерегез. Әгәр дә алар сездән мондый нәрсәләрне күреп үсәр булсалар, үзләре дә сездән алган гыйлем вә тәрбияләре күләгәсендә үз хатыннары белән гүзәл тормыш итәрләр, үз балаларын тәрбияләүдә дә кимчелек күрсәтмәсләр. Вакыты җитү белән әдәп өйрәтегез. Коръән шәриф өйрәтегез. Кыдрәтегез җиткән кадәр чыгымнарына акча бирегез. Тәрбияләгез. Дөнья тереклеге өчен тиешле булган кәсеп вә һөнәрләрне мәхәббәтле күрсәтегез. Күңелләренә гайрәт бирегез. Аллаһ кешеләрнең тәрҗемәи хәлләрен сөйләгез. Учларымны күккә җигән көннәр. Үтәр инде бер мәл, үтәр инде. Үзләре дә газиз сабыйларын минем кебек сагынып көтәр инде. Әттә дигән сүз дә онытылыр, әткәй килер аңа алмашка. Бишекләрдә яткан сабыйларым үсеп китәр миннән бер башка. Уенчыклар бүлеп тарткалашу, мин әттәгә әйтәм диюләр. Онытыла буламы соң инде, оныта калсам, димәк мин юләр. Бу тормышны әле аңламаган, санламаган чагы улларымның бәхетләрен бер үк кызганма дип дуга әйтеп сузам кулларымны. Улларымны күккә җигән көннәр үтәр инде бер мәл, үтәр инде. Әткәйле йорт, атлы йорт, түзік ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, улмакчыл йорт, бишекле йорт, баллы йорт. Әткәйле йорт, җылы йорт, уч чагында сүнмәс ут. Арбалы йорт, чалгылы йорт, бу йорттан һич китмәс кот. Гореф гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тальянлы, җырлы йорт. Гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тальянлы, җырлы йорт. Табынлы йорт, туганчыл йорт, фатихасын биреп калган, бисмиллалы газиз йорт. Гореф гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тальянлы
улы йорт. Бу йорттан һич китмәс кот. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Әти сүзе кирәк» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Татар халык мәкальләре китабыннан, Гаилә һәм мәктәп журналларыннан алынды. Мидхәт Садыйков, Фирүзә Җамалетдинова хикәяләре, Ризатдин Фәхретдин нәсихәтләре һәм Физалия Яппарова, Нурлан Ганиев шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Рәсим Низамов башкаруындагы «Куян күчтәнәше» исемле җыр, Рөстәм Закиров башкаруындагы «Әрнемәсен әти йөрәгең», Лилиана Ирназарова башкаруындагы «Әтиемә», Зөләйлә төркеме башкаруындагы «Әтиемә», Артур Туктагылов башкаруындагы «Әткә йорты» исемле җырлар бизәде.